Филлер кыры җирдә яшәүче иң зур имезүчеләр. Аларның уртача авырлыклары 5000 килограмм. Мондый зур авырлыктагы хайванга күп ашарга кирәк. Иректә яшәгән фил көненә 300 килограмм яфрак, ширәм һәм 300 литрга кадәр су эчә. Филлер баскан килеш йоклыйлар. 4 сәгать ширем итеп алганнан соң, калган вакытны үзләренә азык эзләүгә сарыф итәләр. Филнең баш мие 5 килограмм, ә йөрәге 20-30 килограмм авырлыкта. Зур улы филнең хуртумы 130-140 килограмм. Хуртумда 40 мең ис сизү рецепторы бар. Әлеге хайванның тән калынлыгы 3-4 сантиметрга, ә колагының киңлеге 4 метрга җитәргә мөмкин. Ана филнең йөклелеге 22 айга сузыла. Яңа туган фил баласы бер дә җиңел түгел, 100 килограмм. Ул тәүлегенә 11 литр сөт имә. Филлер кыры җир өстендә яшәүче, калган имезүчеләрдән аермалы буларак сикерә белмиләр. Киң таралган мифка карамастан, филлер тышканнардан курыкмыйлар. Ә менә бал кортлары иере белән очрашмаска тырышалар. Филлер хуртумнары чыгарган тавыш ярдәмендә генә түгел, ә махсус тибрәнешләр ярдәмендә дә аралашалар. Моның өчен фил аягын күтәрә һәм каты итеп җиргә баса. Мондый аралашу хәтта 30 километрлы араларда бәйләнештә торырга ярдәм итә. Филлер бик яхшы йөзә. Әлеге имезүченең 70 километрлы су бугазын йөзеп чыгуы мәгълүм. Филлер көтүләргә берләшеп яшиләр. Шунысы кызык, көтүләргә ана филлер генә берләшә. Ә менә ата филлер үзләре генә яшәүне хуп күрә. Бу хайваннар якынча 60-70 ел яши. 86 яшькә җиткән Лин Ван исемле озын гомерле фил дә билгеле. Филлер борын-борыннан бик күп халыкларда, бигрәк тә Һиндстанлыларда тынычлык, биеклек һәм зирәклек символы булып саналган.